5-нче кеше ришвәт бирергәме юкмы дигән сорау алдында тора. Сораштырылган гражданнарның 63% бары шул законсыз юл белән генә үз мәсьәләсен хәл иткән. Бүген Татмедиа агентлыгында узган түгәрәк өстәл янында коррупциягә каршы көрәш юллары турында сөйләштеләр. Аңа мәсьәлә мәгълүмат чаралары җитәкчеләре чакырылган иде. Журналистларга нинди бурычлар йөкләнде? Бу хакта киләсе репортаж. Беренче урында юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе, икенчесендә медицина учреждениеләре, өченчесендә вузлар. Ришвәтчелек иң күп таралган өлкәләр әнә шул. Татарстан халкы арасында үткәрелгән сораштыру нәтиҗәләре бүген Татмедиа агентлыгында яңгырады. Уйланырга сәбәп бар диләр. Самый крупный размер взятки более 100 тысяч рублей. Иң зур ришвәт күләме торак һәм җир алуга бәйле, уртача 100 мең сум. Армиядән алып калу, судта кирәкле карар чыгару, хукук саклау органнарында яклау табу. Бу вакытта ришвәт 50 мең сумнан башлана. Әлеге күренешне бер көндә бетереп булмый, әмма республикада моңа ныклап алынганнар. Президент каршында эшләүче коррупция каршы көрәш советы махсус эксперт төркемнәр төзи. Алар районнарга чыгып андагы вазгыятьне өйрәнә. Мы не сможем с вами за день, за год изменить общество, изменить полосу. Җәмгыятьне үзгәртеп булмаса да ришвәтчелеккә карашны үзгәртергә кирәк. Республикада бу уңайдан күп нәрсә эшләнелә. Дәүләт хезмәте күрсәтүне мөмкин кадәр ачык итәргә тырышалар, ди Ринат Гайнетдинов. Коррупция каршы көрәштә журналистлар зур активлык күрсәтергә тиеш. Ришвәт алучыны кулыннан тотып полициягә китертү төп максат түгел. Иң мөһиме халыкның фикер сөрүшен үзгәртү диләр. Менә әйтәләр бит, бездә хәлне чит илдә кешеләрне сөйләп карасаң, алар аңламыйлар нәрсәдә икәнлеген дип. Ягъни мәсәлән без тик торганнан бирәбез булып чыгышаны. Мин хәтта ишеткәнем бар, ул күп ишетергә туры килә, кул зиле дигән әйбер. То есть татарны инде традициягә әйләндермәкче була. Менә бирмәсәң яхшы түгел инде ул. Миңа начар хезмәт күрсәтәләр түгел, ә менә яхшы түгел бит инде. Ул бит, кеше сиңа хезмәт күрсәтә, син аңа бер нәрсә бирмәдең. Ришвәтчелек журналистлар күзлегеннән дигән конкурска иҗат эшләрен ноябрьгә кадәр юлларга була. Люцена Тфулин, Илшат Мөхәммәтов, Татарстан Яңа Гасыр каналы.